Хәзер сезнең игътибарыгызга Әниемә дигән җырымны башкарам. Фортепианода Виль Червинский уйный. Бик ягымлы, нык сабырлы, көләч йөзле, алма төсле, хәзер инде син әнием, кара миңа, бу миннән бүләк сиңа. Бик ягымлы, нык сабырлы, көләч йөзле, алма төсле, хәзер инде син әнием, кара миңа, бу миннән бүләк сиңа. Әниемә рәхмәтләр, әниемә бәхетләр, телим мин исән сау бул, әни күңлемнең нуры ул. Әниемә рәхмәтләр, әниемә бәхетләр, телим мин исән сау бул, әни күңлемнең нуры ул. Киңәш бирү, чәчләр үрү, ризык бүлү, син өйрәттең, үрнәк бирдең, шатлыгы да, кайгысы, әни күңлеңдә барысы. Киңәш бирү, чәчләр үрү, ризык бүлү, син өйрәттең, үрнәк бирдең, шатлыгы да, кайгысы, әнкәй күңлеңдә барысы. Әниемә рәхмәтләр, әниемә бәхетләр, телим мин исән сау бул, әни күңлемнең нуры ул. Әниемә